Исәнме? Сәлам. А, ты уже начал снимать? Да. У нас женщина рожает срочно. Мин даже сезгә. Кайсыгыз Алсу, кайсыгыз Эльвина соң сезнең? Син Алсу, син Эльвина, әйе. Алкышлар Алсу белән Эльвинага. Бик зур рәхмәт сезгә. Да быстрее, опоздаем. Төшерәме соң әйме? Нәрсә? Ты замерзнешь, капец. Не. Сам виноват, я. Что делать-то? Иди. В чем прикол-то? Тизрек. Не пошли быстрее, дим. Тизрек. Что-то меня сейчас ждет. Как я выгляжу? А как ее зовут? Раскат. Раскат. Каскад. Запомни, что Это мальчик, наверное, или... Мальчик ушел. Это мальчик же будет? Да. Раскат. Раскат. Некоторые почему-то его называют Асхат. Асхат. Конно-спортивный клуб Казань. Дуслар, әгәр дә менә атта йөрисегез килә икән, конно-спортивный клуб Казаньга килегез. Вообще супер классно монда. Шуның хәтле атлары күп. Весело монда, шундый, ну, душевно. Менә дуслар, бүген сишәмбе, вторник көн. Мин басып торам ветеринарный институт дигән остановкада. Көтеп торам Мингул Галиевны, Татарстанның халык артистын. Хәзер без барабыз Мәйдан телеканалына съемкаларга. Без студиядә менә Мәйдан телеканалында. Садитесь, как вам, как хотите. Нет? А мне вот сначала для программы. Так, а вас вот сюда. Давайте вам сейчас подойдем. Готовы? Да. Да, да. Пишем. Тапшыруыбыз кунаклары өлкән буын вәкиле, Россия Федерациясенең югары профессиональ мәгариф системасы мактаулы хезмәткәре, профессор, Татарстанның халык артисты Мингол ага Галиев һәм инде татар эстрадасында яңа гына таныла башлаган җырчы, яшь буын вәкиле Рамил Закиров. Исәннәрмесез, кунакларыбыз? Исәнмесез. Новое заведение. Вы с кем-то? У вас стол или что? у вас? Забронирую, друзья ждут. Как зовут их? Роман Борисович. Вы Роман Борисович. Нет. У меня там брат. Проходите, проходите. Музыку навалите, пожалуйста, у нас первый гость нашего заведения. Если руки только. День X. А дверь закрыли, нет? На ключ. На ключ не закрыли, братишка, извиняй. Нам закрыли. Без бик волнуемся. Сегодня день сольного концерта Сарманда. Значит, сидим мы, значит, в газельке. Время без 15. Хочешь матур җыр? Ха, чыга скоро. Менә Алсу безнең биюче. Сәйдәш бию төркеменнән. Тегендә Рамазан. Рамазан. Сәлам диген. Алмаз безнең звук оператор, тавыш операторы. Здорово. Нәрсә бу? Концертка әзерме? Әлбәттә. Җәйдән бирле әзер инде. Нәрсәсең бу? Видеоблог. Видеоблогны карамыйсыңмы син? Сез шунда төшәсеңме? Да. Менә әйтә Миха дурак булып калдым. Менә бу абый безне кертмәде без очереди газовый заправкага. Без аңа аңлаттык, что без опаздываем. Юк, кертмим ди. У нас женщина рожает срочно. Пожалуйста, сжальтесь, сжальтесь. На заправку не пускают без очереди. Она уже вон уже голову видно уже. Я веду репортаж с гастрольного тура Рамиля Закирова. Сейчас мы направляемся в Сарманово. Мы опаздываем. видно будет там. Так и задумано. Мы опаздываем, и у нас, нас остановили гаишники. И еще... Ну, пока все. Едем. Ждите нас. Бу зур дөньяда тибәнә йөрәкләр безнең җаннарда эзләп Закулисная жизнь. Осталось 5 минут до начала концерта. Ребята, как вы себя чувствуете? Хорошо. Хорошо? Только кушать хочется. Бик зур рәхмәт, дуслар! Әбит ичмасам. Исәннәрмесез, кызлар. Әйдәгез бер кочаклашабыз соң инде. Бик зур рәхмәт. Мин просто ну, һаман да өйләнмәгән. Менә бит карагыз, дуслар, нинди матур плакатлар ясап алып килгәннәр, шариклар белән. Бер алкышламыйча булмый инде, дуслар, боларны. Алай бер җимеш килә монда. Нәрсәләр әйтәсең килә мәллә? Или вы просто мендеме сәхнәгә? Җырчы буладыр бу? Исәнме? Сәлам. Менә бит, дуслар. Мин башта курыккан идем, сөйләшә белмидер дип бу. Бик бәләкәй күренә. Ничек хәлләрең синең? Алия. Хәлләрең Алия, ярар. Син җырлыйсыңмы, биисеңме монда бүген? Биисеңме? Алайса, дуслар, биетергә кирәк инде бу кызны. Мин хәзер җырлыйм, ә син биерсең, яме? Бергәләшеп биибез, җырлыйбыз, яме? Дуслар, монда инде сөйләп торуның, миңа кажется, мәгънәсе юктыр. Җырларга кирәк. Концерт ничек? Беттеме? Бетте. Концерт бетте. Супер булды. Рамазан. Шәп. Алсу, и мы счастливы. Закировны скатывают в трубочку. Менә, дуслар, воскресенье көнне Казанда шундый рәхәт, движение бик әз, пробкалар юк. Ә мин хәзерге вакытта барам театр Камал янына. Шунда инде автобус көтә безне һәм шуннан без китәчәкбез Байлар Сабасына һәм бүген анда хәйрия концерты булачак. Привет. Привет. Ничек хәлләр? Привет. Әйбәт. Отлично. Барыгызга да сәлам, исәннәрмесез? Привет. Әзрәк минем видеога кәефләрегезне сөйләп китегез, ә кәефләрегез ничек? Ты сегодня первый в хит-параде, мы за тебя рады, молодец. Рәхмәт, рәхмәт. Интервью. Бу видео төшерә торган камера. GoPro. Да. Молодец, так держать. Молодец. Килдек без, значит, Сабага. А, ты уже начал снимать? Да. Менә Всем Ленар да привет, всем монда. привет. Мотор кызларга привет. Мотор кызларга привет. Все, снимаешь, хочешь, да? Да. Чики, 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 пипам. Чики, пипам. Короче, я үземә уголок, чтобы было мне хорошенько на концерток. Артур Мәскәүдән кайтты, русча сөйләшә башланды. Менә инде матур зал монда. Һей, Саба, кәефләр ничек? Хе-хей. Безне ошаталар менә. Бәлешләр, гөмбәләр, чәй, кәнфит, ипи. Барысы да ошап утыра. Син ошадыңмы әле? Көтеп утырам синең сымак. Салып бирмәсләр микән дип. Хуш исле назлы гөлләр, лилияләр, сезгә рәхәт диләр. Менә монда жалюзига кагылмаска дигән. Әйдә, испытаем, Артур. Давай. Тотынсаң нәрсә булыр микән? Вот лилияләр чыгыш ясады, бик матур. Супер чыгыш булды. Привет. Привет. Үзегезнең хисләрегез белән бүлешегез әле, ничек анда вообще халык? Халык шундый. Җылы каршы алды. Шундый рәхәтләнеп кул чабалар, яратабыз шундый халыкны. Менә чын күңелдән карыйлар, рәхәтләнеп ял итәләр. Һәм безгә дә сәхнәдә җырларга рәхәт булды. Бу инде И бәләкәй генә Привет! Бәләкәй генә реклама да сөйләп китегез инде сезнең. 18-нче Сабан. Юк, инде ноябрьнең урталарыннан безнең ике атна дәвамында концертларыбыз булачак алай Сольный булса. концертларыбыз, өр-яңа программа, тәүге концертларыбыз безнең Лилияләр дип атала. Тере тавыш. Тавыш, әйе, Әлбәттә. Инструменталистлар Дәртле биюләр, кызыклы сюрпризлар көтә алабызда. Һәм дә инде Казанда 19 ноябрьдә була. Филармония концертлар залында. Мин булам, мин булам. Килегез, сез дә килегез. Җырчылар ничек әзерләнә? Распевается. Җырчы, биюче, алып баручы, юморист, актер, композитор, автор, башкаручы Фәрит Замиев. Артур Маузер сакс. Рамиль Закиров.